Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Балаларның иминлігі үшін Юл харакаты иминлігі дәулет инспекциясы уяу һәм игътибарлы булырга чакыра. Альтернатив музыка сөючеләр Мөслимгә җыелды. Икрок музыка фестиваленнән безнең репортаж. Онытмабыз сине һич кайчан. Айзат Сабитов истәлегенә республика күләм көрәш ярышы үтте. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 8 июньдә социаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Районыбызның социаль хезмәткәрләре бәйрәмне алданрак башлады. 5 июнь көне Мизгел яшьләр үзәгендә алар район башлыгының котлавын кабул итте. Мизгел яшьләр үзәгендә узган тантаналы чарада халыкка социаль хезмәт күрсәтүче тармак вәкилләре катнашты. Бәйрәмдә районның социаль яклау бүлеге, Мая халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге, район картлар һәм инвалидлар йорты хезмәткәрләре хөрмәтләнде. Үзегезгә исәнлек саулык, гаиләләрегезгә исәнлек саулык теләп калам. Үзегезнең эшләгән эшләрегез, мәрхәмәтләрегез 100 тапкыр, 1000 тапкыр үзегә әйләнеп кайтсын, әйбәтлек белән шулай итә. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина да хезмәттәшләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шушы тармакта күп еллык тырыш хезмәтләрен куйган бер төркем хезмәткәрләргә бүлекнең рәхмәт хатларын һәм сертификатлар тапшырды. Нинди генә үткән алсак та, сез инде һәрберегез үзегезгә йөкләнгән бурычны тулаем рәвештә халыкка җиткерәсез. Менә инде үткәннәрдә йөрергә туры килә, күпчелек һәм инде алар бары тик сезгә карата рәхмәт сүзләрен генә җиткерәләр. Мояк халыкка социаль хезмәт күрсәтү бүлеге җитәкчесе Роберт Исламов, район картлар һәм инвалидлар йорты директоры Гөлнар Шакирянова да әлеге тармакларда эшләүчеләрне хөрмәтле сүзләре белән искә алдылар. Бу хезмәттә бары олы йөрәкле, сабыр, яхшы күңелләр генә эшли алалар дип уйлыйм мин. Аларга шушы эшләрендә сабырлык телим, олы кешенең төрлесе бар. Сабыр булсыннар, сәламәт булсыннар, җан тынычлыклары бирсен аларга. Подопечныйларыбыз инде дибез инде без аларны. Аларда сәламәт булсыннар, бер ияләнгән кеше белән эшләү җиңелрәк. Өлкәннәргә хезмәт күрсәтүчеләр арасында гаилә династиясе белән эшләүчеләр дә бар. Дусай авылындагы мөритүче Рәйсә Вилданова 5 елдан артык социаль хезмәткәр булып эшләгән. Бүген аның эшен кызы Шулпан Рәхимҗанова, оногы Гүзәл Закирова дәвам итә. Гаилә белән сойлыбыз дип инде ул үзеннән үзе килеп чыга инде менә. Аңа инде бар олы йөрәкле булырга кирәк. Әбиләрне яратып, әби бабайларны яратып, дөресен генә әйткәндә эшеңне яратып, эшләргә кирәк инде һәр вакытта. Төрлесе булды, төрлечә булды. Төрле чаклары булды, авыр чаклары, җиңел чакларында. Ну, минем эшләгән коллективны күтәрделәр. Район пенсия бүлегенең клиентлар белән эшләү бүлеге җитәкчесе Фәридә Ганиева да котлау тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Халыкка социаль хезмәт күрсәтүче бер төркем алдынгы хезмәткәрләргә Татарстан Республикасы хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының, район башлыгының, социаль яклау бүлегенең рәхмәт хатлары истәлекле бүләкләр тапшырылды. Фәридә Ганиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Махсус хәрби операциядә хезмәт итүче Шакир белән Шулпан никахларын рәсмиләштерде. Шул уңайдан яшь гаиләне район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрикләде. Шакир 2023 елның декабрендә контракт төзеп махсус хәрби операциягә китә. Алгы сызыкта хезмәт итә. Берничә ай элек ул яраланып госпитальгә эләгә. Госпитальдә дәваланганнан соң Шакир гаиләсе янына да кайтып килде. Шунда алар никахларын рәсмиләштерде. Шакир махсус хәрби операциядә катнашучыларга, ярдәм итүче райондашларга рәхмәтен җиткерде. Каждая помощь, да, вот там, не то, что там материальная, не то, что там еще какая-то, вот самое главное, вот, даже вот, быть рядом, там, опорой, да, плечой, это тоже самое главное. Недавно вот глава приезжал, спасибо им, потом Митрейские вот эти муслимского района, волонтеры, Рузаль, Ильшад Ябаров, потом помощь Джалилова. Это, знаете, тоже такое ощущение, да, вот это наоборот дух поднимает, да, так толкает, что вот есть такие люди, да, которые вот заботятся. Спасибо им всем, что вот так поддерживают наших бойцов. Они этим и смело двигаются вперед. Бүген ул махсус хәрби операциягә китү өчен комиссия үтә. Аңа да махсус хәрби операциядә катнашучы башка егетләргә дә җиңү белән исән-сау әйләнеп кайтуларын телик. 1 июньнән контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә түләү күләме артты. 1 августка кадәр контракт төзүчеләр 1 миллион сумга кадәр түләүләр алырга мөмкин. Шуны истә тотып, чит төбәкләрдән дә Татарстанга килеп контракт төзүчеләр бар. Контракт тәртибе һәм шартлары турында алдагы чыгарылышларыбызда җиткерербез. Римма Абзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Алар көн сайын снаряд яршыкларын жыя һәм хәрбиләрнең гомере өчен көрәшә. Соннарга күз салык 3000 операция һәм бер генә үлем очрагы да булмаган. Татарстанның Республика клиник хастаханәсе базасында хәрби госпиталь ачылды. Бирегә бөтен Россиядән һәм Россиягә кушылган территорияләрдән хәрбиләр китерелә. Пациентларга кыйммәтле операциялар ясала һәм моның өчен бер тиен дә алынмый. Шул хакта тулырак Равил Мөэминов материалында. В Екатеринбурге неделю две провалялся. Там ничего не делали, а здесь уже взялись. Тяжелая операция. Гена позывнойлы хәрби күкрәгендә 2 ай ярым тимер кыйпылчыклары йөрткән. Аркасына бөтенләй ята алмаган, бөтен җире авырткан. Бары тик Казан табиблары гына аны газаптан коткара алган. Кыйпылчыклар бик тирәнгә, йөрәк артына яшеренгән була. Особенностью этих ранений является высокий уровень кровотечений, высокая смертность. Наша команда, торакальные хирурги, анестезиологи, выполнили ему торакоскопическую операцию, то есть удаление осколка мини-доступом, малыми разрезами. Сейчас пациент находится на восстановительном этапе лечения. У него уже удалены часть дренажей, он справляется, находится в палате. Большинство осколков, наверное, процентов 90, военнослужащие просят обратно, для них трофей. Яралану сәбәпле үзенә тиешле түләүләрне хәрби инде алган. Да, все бесплатно. Не за что деньги не берут здесь. Вот после операции получше стало. Самое главное выздороветь и все. Друзья все ждут. Да. Мама приезжает постоянно здесь рядом, потому что. Биредә эшләүче медицина хезмәткәрләренең кайберләре махсус хәрби операция зонасында операциялар ясадылар. Хәрби госпиталь җитәкчесе Михаил Бурмистров белдергәнчә, врачлар һәр пациентның гомере өчен көрәшә. Бу аларның төп бурычы. Над пациентом работает 4-5, а то и 6 специалистов. Операции многоэтапные. По 4-5 операций переносят наши пациенты. Например, чтобы сохранить конечность, у нас было недавно выписаны пациенты, которым удалось сохранить конечность. Хотя там все были показания к ампутации, они лежали по 7 месяцев. К нашей чести могу сказать, у нас уже более 3000 пациентов прошло, и ни одного погибшего не было. Не сглазить бы, конечно, потому что операции колоссальные делаем, риски большие тоже для здоровья, но тем не менее мы их всех вытягиваем. Дәваланучы хәрбиләрнең 30% Татарстаннан, 70% яраланган хәрби башка төбәкләрдән. Бер хәрбине уртача 30 көн дәвалыйлар. Барысы да бушлай. Не верьте никаким слухам, что какие-то деньги платят. Абсолютно все бесплатно. Наоборот, даже порой клиника в ущерб своему бюджету выполняет высокотехнологичные вмешательства, не входящие в реестр Министерства обороны. Мы стараемся привлечь спонсорские, благотворительные фонды. Я просто для примера скажу, замена сустава в ходе ранения, оно не входит в реестр оплаты Минобороны. Мы это дело оплачиваем. Бурмистров иң чыдам хәрбине 2 атна элек чыгардык ди. Ул 12 яра алган булган. Чыгу белән үк махсус хәрби операция зонасына киткән. Күбесе яраларыннан кутылу белән үк фронтка, үзебезнекеләргә ярдәмгә ашыга. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Равил Мөэминов, Мөслим телевидениесе. Халыкара балаларны яклау көне Мөслимдә зурлап билгеләп үтелде. Балалар белән эшләүче учреждениялар төрле чаралар оештырды. Моннан тыш 1 июнь көндә яшьлек спорт комплексында бәйрәм узды. Балалар өчен төрле уеннар, ярышлар, мастер-класслар оештырылды. Тәмтым һәм бүләкләр дә күп булды. Толырак Лилия Шәймиева репортажында. Бу бәйрәмне балалар һәр вакыт көтеп ала, чөнки бу чорда инде мәктәпләрдә укулар тәмамланган һәм каникуллар башланган вакыт була. Безнең мәктәпләрдә мәктәп яны лагерьлары эшли башлады. Һәм инде шушы чара уңаеннан балаларыбызны, лагерьга йөрүче балаларыбызны бәйрәмгә алып килдек. Бәйрәм бик оешкан төстә бара. Балалар шоугыр килеп уйныйлар, төрле чараларда катнашалар. Бәйрәм үткәрү өчен көне дә махсус сайлап алган кебек якты, җылы һәм кояшлы булды. Ял зонасына җыелган балаларны бәйрәмдә район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрик итеп, нәниләргә җылы теләкләрен җиткерде. Матур иттереп, бәла казасыз җәйге каникулларны үткәреп, инде менә көз көне мәктәпләргә, садикларга җыеп алырга. Шуңа күрә тагын бер тапкыр барыбызга искә төшерергә, что менә шундый матур сабыйларыбыз, шундый талантлы балаларыбыз, алар барыбер саклауга мохтаҗ. Җирлегебездә балалар тиешле белем һәм тәрбия алсын өчен, сәламәт булсыннар һәм һәр яклап алга таба үссеннәр өчен бөтенесе тормышка ашырыла. Бу бәйрәм шуның ачык мисалы булды. Сегодня здесь проходит очень красивый, яркий, добрый праздник, посвященный нашим детям. Дети счастливы, родители счастливы. Очень красивые выступления были, дети раздали мороженое. Главное, чтобы наши дети были счастливы, жили в мире.
Бәйрәм концерт номерлары белән дәвам итте. Күбәләктә ишеп кына биегән бию коллективлары, әкият геройлары чарага тагын бер ям өстәде. Чара бик матур үтте. Шундый күп балалар, әтәнләр килгәннәр. Шундый матур бәйрәм иртәсе булды инде бездә һаман ишеткән җырлыйлар. Күп мастер-класслар оештырылды, балалар рәсем ясыйлар, бисердан үрәләп. Оештыручылар бик зур, молодцылар, аларга бик зур рәхмәт. Балаларны яклау көнен инде без барыбыз да сагынып көтеп алабыз. Бигрәк тә бездән дә ныграган инде балаларыбыз көтеп ала. Район хакимиятенә бик зур рәхмәт әйтәсем килә шундый матур бәйрәм ясаганга, безнең балаларыбызны сөендергәнгә. Көн дә шундый матур булды. Кояшлы, җылы, кызу. Без инде китапханәчеләр белән үзебез дә әлегә бәйрәмгә чыктык. Китап күргәзмәсе белән, ике төрле мастер-класс белән. Бәйрәм күңел ачу чаралары белән бергә үрелеп барды. Интеллектуаль һәм хәрәкәтле уеннар, мастер-класслар аеруча сабыйлар күңеленә хуш килде. Аерым мәйданчыкта балалар ГТО нормативларын да тапшырды. Спорт ярышларында да катнашты. Бүләк итеп бәйрәмгә килгән һәр балага туңдырма өләштеләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган шимбәдә Мөслимдә рок-музыка сөючеләр фестивале үтте. Анда Татарстан район шәһәрләреннән генә түгел, Россия төбәкләреннән дә альтернатив музыка сөючеләр җыелды. Рок фестивале районда 2нче тапкыр оештырыла. Анда яшь рок музыкантлар, балалар һәм яшүсмерләр көчләрен сыный, осталыкларын күрсәтә. Ошык һавада киләчәк паркында 2нче ел рәттән Рок бөтен Россия балалар һәм яшьләр рок фестивале узды. Былтыр фестивальдә 23 төркем үзләренең талантларын сынаса, быел исә 37 яшьләр музыкаль төркемендә 200дән артык кеше катнашты. Замана үзгәргән сайын җырлары да ошый. Хәзерге яшьләрне, менә яшьләр музыка тыңлый белмиләр, музыка яза белмидиләр, белмәләр, аларда менә хәзер рок музыка. Мин былтырда килгән идем бу матур концертка. Әйе, кайсыдыр җире олы кешеләргә ошамый торгандыр. Миңа ошый инде ул, миңа һәр вакытта да ошый, чөнки мин яшьләрне яратам. Балалар көненә багышланып эшләнгән чара инде бу. Балалар инде алар безнең киләчәк. Алар инде рок фестивале инде бик матур гына узул теге елны да азаттан инде аннан фейерверклар җибәрделәр. Фестиваль күп кенә яшь музыкантлар өчен старт мәйданчыгы булып тора. Балалар һәм яшьләр өчен оештырылган фестиваль турында төрле чыганаклардан ишетеп, махсус бу чарага килүчеләр дә бар иде. Я приехал из города Казани, о фестивале узнал по работе, можно сказать. Вот. Я занимаюсь видеосъемкой. Вот. Достаточно масштабный фестиваль. Организаторам хочется сказать спасибо, потому что вот такой праздник устраивать вроде как далеко от столицы, это, надо иметь большие амбиции. Инструментальный ансамбль «Честное слово». Мы уже не в первый раз. В прошлом году мы отсюда увезли второе место. Первый день лета, вроде удался. Нам очень понравилось. Мөслим данын фестивальдә 3 төркем яклады. Мөслимләрне һәм кайткан кунакларны сәламләргә, фестивальне тамаша кылырга Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министры урынбасары Денис Лулаков та кайткан иде. Не просто так говорят, музыка нам и строить, и жить помогает, правда? Вот в данном случае попадание ровно в десятку, потому что молодежь, она всегда разная, и мы должны создавать условия для разной молодежи. И вот эти 38 команд, а это немало, 38 команд приехало с различных уголков нашей республики, с соседней республики, даже со столицы сегодня нашей родины, города Москвы, приехала группа. Это здорово. Это победа точно. Рок уйнап монда үзләренең шөгыльләнгән әйберләрен күрсәтергә, аралашырга, сөйләшергә мөмкинлек бар, бер-берсеннән өйрәнергә. Бик уникаль проект. Һәм инде без күреп торабыз, шундый теләп Казаннан да, Нижнекамский шоудан да, Азнакайдан каян гына килмәделәр балалар. Biz алар өчен бик сөенәбез. Һәм инде менә бу безнең мәйданчыкларның, Мөслимнең бик матур мәйданчыкларын кулланырга һәм кешеләргә күрсәтергә тагын бер мөмкинлегебез бар. Я вокалистка группы «Черепицы», меня зовут Арина. Мы в первый раз приехали на этот рок-фестиваль, и нам уже очень все нравится. У нас группа уже вовсю подготавливается, мы немного даже волнуемся.
Фестивальда Гран-прийны Красная скала жыры белән Казанның Путь төркеме алды. Мөслимнең Илдар Сәгъдиев җитәкләгән Chill Drive төркеме фестивальдә беренче дәрәҗә дипломга лаек булды. Икрок фестивалендә махсус кунакта бар иде. Мәскәүдән килгән Родопи төркеме чыгышларын яшьләр аеруча җылы кабул итте. Когда мы впервые увидели город, вот первое, о чем я спросила, это о том, когда его построили, когда он был основан и так далее. Потому что вот так едешь, смотришь, ощущение, что он какой-то абсолютно новый, как будто бы его так благоустроили совсем недавно, потому что все мега цивильно, мега чисто, все очень открыто, везде простор. Это, кстати, необычно очень. Мне показалось, что город чистый, да, я обратил внимание, нету мусора практически, повсюду есть мусорки и нету мусора. Это прям отдельное за это уважение, да, такой плюсик. По поводу фестиваля вообще очень круто было, такое большое для нас открытие, что вот в вашем регионе, близлежащих, вот есть для молодых ребят вообще такая возможность приехать, выступить, то есть это такая большая рокерская тусовка, очень веселая, все такие заряженные, вдохновленные ребята. Чора ахырында фестивальдә катнашучылар Родопи рок төркеме белән бергә туган як җырын башкарды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Bu atnada Saban toylары узачак 8 июньдә, Бәйрәм авылларда 9 июньдә район үзәгендә үтә. Сабан тойга берничә көн кала бирне бүләк җыю йоласы башкарыла. Күп җирдә ул сүрән салу әрәпә буларак та билгеле. 5 июнь көнне Мөслимдә сүрән салу йоласы узды. Бәйрәм төсен алган чарага берәүдә битараф калмады кебек. Толырак Фәрида Гайнетдинова. 5 июнь көнне Мөслим үзәгендә милли бәйрәмебез Сабан тойга бүләк җыю йоласы узды. Мөслимнең һәр урамында җырның тавышы, бию көйләре яңгырады. Мәгариф, мәдәният, сәламәтлек саклау оешмалары урамнар буйлап милли киемнәрдә бүләк җыярга чыктылар. Район мәдәният йорты коллективы бүләкне бизәлгән атта җыйды. Бүген без Мөслим Сабан туена бүләк җыярга чыктык. Мөслим Сабан туе, гомумән бөтен Сабан туйлар бик күңелле, ямьле татар бәйрәме. Шуңа бөтен мөслимләрне Мөслим Сабан туенда көтеп калабыз 9 июнь көнне. Барлык мөслимләргә сәламәтлек, шатлык, бәхет һәм уңдырышлы еллар телибез. Сабан туйлар мүбәрәк, котлы булсын. Күп мөслимләр әлеге чарага бик теләп кушылдылар. Кемдер биеп, кемдер җырлап бүләген тапшырды. Илләребез тыныч, бәйрәмнәребез күңелле булсын дип матур теләкләүчеләр дә күп булды. Biz bir-birimizге звонить итәбез, әгәр күрми калсагыз, әйтегез, әзерләйбез. Biz bir атнабыз әзерләйбез. Кем тастымал, кем матур-матур җаулыклар, кем кофталар, кем материаллар, бөтенесен әзерләйбез. Үзегездә күргәнсездер, һәрбер өйдән сыгып көтеп торалар. Хәзер теге яшь чактагы, егет чагындагы, малай чагындагы кешеләр ярата калдылар инде. Барыбер хәзердә без үзебезне хис итәбез. 25-30-40 яшьләрдә кебек итеп. Мөслим матур авыл дисәң, авыл инде, шәһәр дисәң, шәһәр, без шәһәргә дә барабыз әйбәт. Халкыбыз бик яхшы, күркәм күңелле кешеләр. Шын күңелдән ихлас теләкләр теләп кызгамыйча биргән бүләк кенә башкаларны сөендерер. Үзебезгә дә шатлык китерер ди халкыбыз. Сабан туй иң матур, җылы, ягымлы, иң кызык бәйрәмнәрнең берсе. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Иминлек темасы белән дәвам итәбез. Җәйге чорда балаларның күпчелеге үз иркендә бу иминлек мәсьәләсен дә кискенләштерә. Юлларда балалар иминлеген тәэмин итү максатында игътибар балалар профилактика операциясы барды. Бу чорда ЮХИДИ хезмәткәрләре профилактик рейдлар үткәрә. Моннан тыш юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләрен искә төшерү йөзеннән төрле чаралар да уза. Шуларның берсе Ләйсән балалар бакчасында үтте. Мөслимнең Ләйсән балалар бакчасы янында бала төп пассажир исемле акция үткәрелде. Нәниләр шигырьләр аша юл йөрү кагыйдәләре турында мәгълүмат бирде. Үзләренең белемнәрендә сынады. Җирлегебездә 22 майдан алып 5 июньгә хәтле игътибар балалар дигән оператив мероприятие бара. Бу операция барышында без балаларның махсус креслога утырып йөргәннәрен тикшерәчәкбез, әтәниләрен тикшерәчәкбез. Бу операция барышында 6 әтәнигә беркетмәләр төзелде. Әтәниләр балаларын махсус утыргычларга утыртып бирсеннәр иде. Бакчаның өлкән тәрбиячесе Гөлназ Салихова, музыка җитәкчесе Лилия Заянова әзерләгән чыгышларда балаларның юл темасына кагылышлы мәсьәләләрдә аң белемле булуларына да игътибар иттек. Балаларыбыз бу чарада бик теләп катнашты. Һәм инде бакчабызда фотоконкурс үтте. Монда әтиәниләребез үзләренең балаларын креслога утыртып
фотографияга төшерделәр һәм инде дипломнар белән бүләкләнделәр. 3 бала тәрбияләүче, нәниләре Лейсән бакчасына йөрүче Җәлиловлар гаиләсенә бүләк итеп балалар креслосы бирелде. Шулай ук рәсем конкурсында катнашкан һәр балага юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Мөслим һәм Сорман районнары бүлеге җитәкчесе Алсу Сиддикова истәлекле бүләкләрдә тапшырды. Мондый чараларны үткәрү инде бик мөһим. Менә бүгенге профилактик акциядагы, аның исеме дә бала төп пассажир дип атала бит инде. Пассажир балаларның иминлеген тәэмин итү өчен уйлап чыгарылган ул. Әтиәниләрдә инде бу проблемага битараф булмасыннар иде. Балаларына үзләре дә дөрес үрнәк күрсәтеп, куркынычсызлык кайышларын һәр вакыт тагып йөрсеннәр иде. Балаларны дагы махсус балалар өчен утыргычларда йөртсеннәр иде. Менә Лейсән садигында 3 бала өчен безгә мероприятиегә катнашкан өчен кресло бүләк иттеләр. Аларга бик зур рәхмәт. Без балаларны креслода утыртып йөртәбез. Аларның исәнлеге, иминлеге өчен борчылабыз. Балаларын бакчага транспорт чарасына утыртып алып килүче әтиәниләр белән әңгәмәләр үткәрелде. Креслолар һәм куркынычсызлык куешларын куллану турында мәгълүмат җиткерелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар спорт мәктәбендә дә чыгарылыш кичәсе үтте. Ел дәвамында төрле ярышларда район данын яклаган егет-кызлар бүләкләр алды. Бәйрәмгә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова да килгән иде. Спорт мәктәбенең чыгарылыш кичәсеннән Лилия Шәймиева репортажы. Чарага балалар, аларның әтиәниләре, тренерлары җыелды. Төрле өлкәләрдә уңышларга ирешкән спорт мастеры разрядларына ия спортчылар, чемпионнар, спортчы гаиләләр хөрмәтләнде. Мактау грамоталары, медальләр тапшыру бәйрәмнең иң күңелле мизгелләре булды. Безнең спорт школада 613 бала шуклана, тренироваться итә дигән 9 төрдән тренировкалар үткәрәбез инде. Мәктәптә бүгенге көндә бөтенләй бер развитиегә җитәрлек, балалар шатланып бүгенге көндә безнең белән эшлиләр, заниматься итәләр. Мәктәбебездә инде мастер спортлар бар, кандидат мастер спортлар бар. Һәрбер республика ярышлары арасында без үзебезнең уровеньда күрсәтәбез. Мин быел 1 сентябрьдән Мөслим спорт мәктәбендә, яшьлек спорт мәктәбендә Мөслимдә эшли башладым. Читтән килгән кеше буларак безгә ташланган әйберләрендә коллектив дус, тату яшиләр, эшкә тырышып намус белән барыйлар. Балалар шуның нәтиҗәсе буларак балалар тырышып йөриләр, сөенешеп. Мин хоккей тренеры 2003 елдан эшлим. Так чыгарылыш булса уже ялгышмасам 13-нче. Балалар бар. Юк дип әйтмим. Теге өметле балалар да бар. Әлмәтләрдә уйнаган, әлмәтләрне җиңгән хоккейчыларыбыз бар. Спортка гаиләләре белән тартылучылар да шокты. Ел дәвамында спорт чараларында актив катнашканнары өчен Гариповлар, Шәйсултановлар, Шәймурзиннар, Маннановлар, Әхмәдуллиннар, Миргаловлар бәйрәмдә рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. 6 ел бадминтонга йөрибез, безнең тренер Инсаф бабай. Миңа бадминтон ошый, Әлмәткә барганыбыз бар, Елабуга барганыбыз бар. Бу тапкырларга бардык. Спорт мәктәбе укучылары җиңүгә омтыла, кыю үз алларына куйган бурычларны ахыргача үтәргә тырыша. Тренерлары укучыларга урта белем бирү мәктәпләреннән соң югары уку йортларын тәмамлап, җирлегебезгә лаеклы һөнәр ияләре булып чыгуларын теләде. Спорт мәктәпләренә эшкә чакырды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Мөслим республиканың спорт сөючеләрен кабат үзенә җыйды. Районда көрәшче Айзат Сәбитов истәлегенә республика күләм татар милли көрәш бәйгесе үтте. Ярышлар көрәш тарихында беренче тапкыр ачык һавада узды. 2009, 2011 һәм 2012 елга яшүсмерләр катнашты. Мөслим, Сарман, Минзәлә һәм Актаныш районнарыннан көрәшчеләр бил алышты. Республика күләм татар милли көрәш бәйгесе батыр көрәше райондашыбыз Айзат Сәбитов истәлегенә багышлап үткәрелде. Айзат Мөслим егете Тәнзилә һәм Ринат Сәбитовлар гаиләсендә 1996 елда дөньяга килгән. Айзат 3нче класстан бирле яратып көрәшкә йөрде. Ул бик күп җиңүләр яулады. Минем аның җибәрәсем килмидер ярышларга. Ул әмәләки миннән кошып китә иде. Икенче төрле бала ул. Әни җанлыклы. Менә үлеп ярата иде мине. Җаным бирмә. Җаным бирде. Минем өчен җаным бирде инде ул. Бәләкәй чакта кунакка барып йөрим бит инде. Бик яхшы булып истә калды инде ул минем. Шәшәр кисүләрдә истә әниләрдән качырып мине. Аның матае да бар әле.
Искусковистер хама. Крашка тренировкаларына алып барганнар бар менә. Ойзатның тренеры көрәшче Альберт Шаймөхәммәтов була. Шулай ук бергә көрәшеп йөргән дуслары Наил Халиуллин, Рүзәл Фаттаховлар да Ойзат Сабитовны бары матур сыйфатлары белән генә искә алдылар. Ойзат безнең көчле көрәшче иде. Мин аларны Рүзәлләр белән бергә бөтенсен җыеп бардым көрәшкә. Алар бөтенсе көчле көрәшче, көрәшкә нык үзләрен күрсәттеләр. Хәлим агайлары үзен карый иде көрәшкә. Яратып йөрийди инде. Ойзат Сабитов истәлегенә көрәш бәйгесе үткәрү тәкъдимендә аның дуслары, якыннары кертә. Бәйгегә әзерлек февраль айында ук башлана. Һәрбер кешенең үзе өлешен кертте. Ойзат белән бергә үскән классташлары, дуслары, иптәшләре, эшмәкәрләребез районыбызның данлыклы шул ук агромастер җәмгыяте җитәкчесе Ислам Филгизакиевич зур ярдәмен күрсәтте. Аның туганнары, дуслары, иптәшләре. Чыннан да бу ярышның дәвамлы булыр дип ышанып каласы килә. Республика күләм татар милли көрәш бәйгесе Кояшлы ял итү зонасының Кукмара йорты хатасында узды. Чараның ачылу тантанасында район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов, районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин, Татарстан Республикасы көрәш федерациясе әгъзасы Алгиз Корбанов һәм Ойзатның әнисе, якыннары катнаштылар. Үзебез оештырган ярышларда катнашып, егетләр килгәнсез икән, сезгә дә шундый зур рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Һәм киләчәктә дә менә шундый ярышларда актив катнашып, үзегезнең билегезне ныгытып, үзегезнең техникагызны ныгытып, сезгә инде киләсе ярышларда зурдан-зур уңышлар телисебез килә. Ярышларда катнашучы Сарман, Минзәлә, Актаныш һәм Мөслим районы яшүсмерләре 25 килограмм авырлыктан алып 90 килограммга хәтле авырлыкларда көрәштеләр. Барлыгы 50дән артык яшүсмер үзенең көчен сынады. Менә бүген 15 баланы алып килдем, автобусга тиеп. Нәрсә дип әйтим? Мөслимнәр күзгә күренеп үстиләр. Менә былтыр 3нче ел белән чагыштырганда мөслимнәр 1-2 башкычка күтәрелделәр. Ансында әйтергә кирәк, 1-2 ел элек Мөслим районын ярышларда гелешкәндә юк, хәзер молодцы җегетләр күмәкләштеләр. Команда нәтиҗәләре буенча Мөслим районы 1нче урынга лаек булды. 2нче урында Минзәлә районы командасы, 3нче урынны Актаныш районы егетләре алды. 4нче урында Сарман районы көрәшчеләре. Шулай ук һәр үлчәү авырлыгында да батыр көрәшчеләр билгеләнде. Барлык җиңүчеләр дипломнар һәм акчалата бүләкләргә ия булдылар. 10нче авырлыгында җиңүче егетләр арасында җирәбә уйнатылды. Нәтиҗәдә Актаныш районы егете Лимар Шакирҗанов велосипедлы булды. Әлеге көрәш бәйгесе кыска гына яшәү вакытында үзеннән якты истәлек калдырган Ойзат Сабитов рухына якты бер нур һәм дуга булып барып ирешкәндер. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар Милли Мавзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.